Мәскәүский сәлам сезгә. Бүген бер алдау турында сөйлим әле. Мине бүген төп башына утырттылар. Мәскәүдә акча эшләү ысуллары шул кадәр күп. Шуларның берсе федераль телеканалларда чыга торган тапшыруларга тамашачы булып килеп утырасың. Берничә сәгать дәвамында матур гына кул чабасың һәм шуның өчен сиңа акча бирәләр. Бүгенге көннең ахырыннан башлыйк әле. Ой, Аллага шөкер чыктым. Шунда бер гыйбарә бар бит. Насип, ризык, тешеңне сындырып булса да керә. Прямой эфир дигән тапшыруга килергә тиеш идем бит инде. Ул Россия бер каналында чыганда кызык темалар турында сөйләшәләр. Бу открытый эфир дигән тапшыру булып чыкты. И монда 2 сәгать буе Украина турында сөйләштеләр, Израиль. Бик әлияр Аллага шөкер тәнәфесләр булып алды. 6 тәнәфес булды. Рүшләп яздыралар. Бу турдан-туры эфирда чыга диделәр. Хәзер өйгә кайткач карыйм ул тапшыруны. Менә акчаны да бирделәр. Күпме икәнлеген соңрак әйтермен. Хәзер кайтып җиткәч, менә бөтен монда күп кешеләр белән аралаштым, таныштым. Мондагы тапшыруларга йөри торган кызык хәлләр турында сөйләделәр. Кайбер тапшырулар сәгать 2 төнге 2дә үк бетә икән. Кешеләрне мәсәлән 12гә дип чакыралар. 12дә төнге бетә дип. Сәгать 2дә генә җибәрәләр. Кызык хәлләр сөйлисә әйберләр. Хәзер көннең, ягъни минем көнемнең ничек башлануы турында. Вакыт иртәнге 7. Лифттан төшеп килеш. Карадым навигатордан 50 минут барасы, башта барасы метро белән, аннан соң күчеп утырасы була диаметрга. Тапшыруга чакыру килгәндә анда язылган иде 2 шартны үтәргә кирәк дип. Беренчедән үзең белән документ алып килергә, паспорт. Аның оригинал нөсхәсен. Икенче таләп ул икенче алмаш аяк киеме. Киемгә карата да бар иде таләпләр. Көндәлек кием, татуировка әйберләр булмаска тиеш. Мин барасы җиргә күчеп утырырга кирәк. Башта метрода бардым. Бер 5 станция. Хәзер МЦК дигән, МЦД дигән транспортка күчеп утырасы була. Анда озак түгел, бер туталыш барасы. Күз алдына китерәсезме? Менә монда МЦДда ут биткән икән. Шуңа күрә турникетлар эшләми. Турникетлар эшләмәгәнгә монда бер контролер басып тора һәм бөтен кеше аның аша үтәргә тиеш. Без Мәскәүдә монда йөрибез тройка дигән карта белән. Үзенә күрә бер проездной шик, электронный кешелек. Менә МЦДга утырганда син кергән җиреңдә һәм чыккан җиреңдә билгеләнергә тиеш дип. Әгәр дә бер җирдән кирип икенче җирдән чыкканда билгеләнмисең икән, менә ул чакта штраф түләнелә. Шуңа күрә менә дигәндә күрәсезме, халык басып тора. Менә бер генә кеше басып тора. Барысын бергә теркәп килеп җиттем. Гомумән Мәскәүдә транспорт системасы шул кадәр шәп көйләнгән, шул кадәр рәхәт монда. Бик тиз генә теләсә кайсы җиргә барып җитәргә була. Монда бар метро, монда бар электробуслар, монда бар МЦД, монда бар МЦК, электричка. Җан нәрсәләр монда хәтта Мәскәү үзәгендә заказларны китерә торган Яндексның роботы да бар. Әгәр дә кызык дип тапсагыз, мин аны шулай төшерә алам. Берсендә мәзәк иде, болай атлап барам. Карым янымнан, дөрестән дә фантастик фильмнардагы шикелле үрмәләп бара бер җан иясе дигән идем. Юк, тимер иясе булсын әле. Чакыруда бу тапшыруны җибәргән җибәрделәр бер мәгълүмат. Шунда язылган иде. Адресы һәм җыелабыз дип язылган иде. Черная массивная калитка янында. Беләсезме, мин калитка сүзен онытып, переводчиктан карыйм һәм калитканың капка икәнлеген онытканмын. Хәзер җәмәгать барысында аңлатам. Менә минем артта күрәсезме, кешеләр басып торалар, әйме? Монда халыкны 2 төркемгә аералар. Кемнәр беренче тапкыр килгән һәм кемнәр инде күптән йөриләр. Менә беренче, икенче тапкыр килгән кешеләрне бер чиратка кертеп, алар гарантия рәвешендә монда үтеп керәләр. Әгәр дә барлыгы монда тамашачы буларак урыннар исәпләнгән 30 штук. Әгәр дә чиратта 30 кешедән күбрәк икән, менә шушы 30дан соңгы кешеләрне күрәсен өйләренә кайтарып җибәрәләр. Менә чиратта 30 кешегә эләккән кешеләрне барысын да кертәләр. Һәм менә монда чират үткәннән соң менә монда карточка бирәләр. Шушы карточка белән инде алга таба тегендә эшкә үтәсең. Безне менә хәзер монда алып керделәр бер бинага. Binası şunu korkunç şarak mında.
түшәмнәре, диварлары монда күгәргән. Анда аерым төшереп алдым. Менә җәмәгать, бөтен дөнья карый торган мотор тапшыруларны менә шундырак бик мотор булмаган җирдә төшергәннәр. Спасибо большое всем зрителям. Менә күрдегез бит әйме капкара студия иде. Хәзер менә бар. Җәмәгать, мин бераз мингрәүрәк булып чыкканмын ахырсы. Мин уйлаган идем бу Россия 1 каналында бара торган прямой эфир тапшыруы. Бу баксаң открытый эфир дип атала икән һәм ялгыш аңламыйча бу менә бу Звезда каналында чыга торган тапшыру. Чөнки безне Звезда каналына алып керделәр. Менә шулай. Мин сезнең башыгызны бутаганмын икән бер тапшыруга киләм дип, икенче тапшыруга килеп утырганмын. Менә bütün kişi gelmiş kapkaradan. Ел җәмәгать дөрес аңлаганмын икән, белдерүдә язылган иде. Прямой эфир дип. Монда язылган открытый эфир. То есть бу минем дөрес аңламавым түгел. Алдаганнар булып чыга бит инде. Бер тапшыруга чакырып, икенче тапшыруга килеп утыру. Тамашачыларны эзләү буенча төрледән-төрле сайтлар бар, Телеграмда бар, төрледән-төрле төркемнәр WhatsAppка да сиңа, әгәр дә языласың икән, хәбәрләр килеп тора. Мин куллана торганы массовки нет дип атала. Монда кайсы тапшыруга, ниндирәк яшьтәге, ниндирәк кыяфәттәге кешеләр турында язылган, төрле таләпләр китерелгән. Хәтта шушы массовки нет дигән сайтта не славянские типажи дигән аерым бер төркем дә бар. Монда Кытай булсынмы ул, таҗик булсынмы ул, теге яки бу фильмнарга, сериалларга төрле типаждагы кешеләр кирәк бит. Шуңа күрә төркемләп, бүлеп күрсәтелгән һәм язылган. Дөрестән дә акка кара белән язылган прямой эфир. Менә хәзер аның заставкасында күрсәтеп китәм. Мин исә Россия 1 каналына эләгәсе урынга Звезда дигәненә эләктем. Ул тапшыруның заставкасы мондыйрак. Үземнең икенче төрле тапшыруга килгәнемне абайлап алгач, анда безне каршы алучыларның берсенә килеп әйтте, мин әйтәм, белдерде, бер төрле язылган бит. Тапшыру чакырдыгыз икенче тапшыруга. Ул нәрсәдер акмак килеп аңлатырга тырышты, янәсе телевизордан бу тапшыруның исеме бер төрле, интернетта икенче төрле, янәсе инде телевизордан күрсәтеләсе открытый эфир дип атала. Интернетта шул тапшыру прямой эфир. Ну, митинг ул кадәр дивана түгел. Андый сүзгә ышанырга. Бик сәер шартларда бирделәр акчаны. Нидер бер бинага алып керделәр, ичендәге дивар, түшәм буяуы купкан. Катакомбадагы шикелле. Чиратка басасың. И үзең белән 100 сум алып килергә кирәк булган икән. Чөнки түлиләр 900 сум. Менә син 100 сумыңны бирәсең, и сиңа аны 1000 итеп кайтаралар. Миндә сдачасы булмаган кешеләр көтеп торалар, тегеләрнең акча җыелган вак акчаның. И кайбер кешеләргә әйтәләр, менә 2 кеше җыелышыгыз, менә берләшегез, бирәләр 1800 сум. И 2 кеше, мәсәлән, безнең очракта шулай булды. Без 2 кыз белән берләштек тә, тегеләр бирделәр безгә 1800 сум. Минем белән берләшкән хатын 1000 сумын үсенә алды. Миңа кәгазь килеш 800 сумны бирде, калган 100 сумын ул миңа СБП аша күчерде. Исәпләп карыйк әле. Элекеге Макдональдс, хәзер инде ул вкусный точка дип атала. Анда эшләгән очракта сәгатенә 150-200 сум түлиләр. Төрле чыганакларда төрлечә язылган. Әйтик, анда 900 сумны 6 сәгать аяк өсте үткәреп эшләргә туры килә. Тамашачы буларак киресенчә утырып, әмма 3 сәгать эшләргә кирәк булачак сиңа. Менә исәпләп карагыз инде, кайсы вариант кемгә кулайрак. Кайбер кешеләр шушы тапшыруларга эшкә йөргә шикелле йөри. Төп 2 контингент инде. Беренчесе ул олы яшьтәге кешеләр, аларга пенсияга менә дигән өстәмә керем.
Ну шул ук вакытта студентлар менә бүгенге тапшыруда да бар иде алар. Тапшыруны аңлавымча көненә 2 тапкыр төшерәләр. Көннең беренче яртысында һәм икенче яртысында. Ике очракта да 3 сәгать. Ләкин түләү ягыннан аерма бар. Әгәр дә менә минем сыман 8-дән 11-гә кадәр эшлисез икән, утырасыз икән, ул очракта 900 сум. Әгәр дә инде төшке аштан соң дип әйтимсең килгән очракта ул вакытта тапшыру яздырыла 4-тән кичке 7-гә кадәр, ул вакытта 100 сумга әзрәк бирәләр сезгә. 800 сум. Ну аңлашыла. Иртәнге 8-гә Мәскәү халкы килергә бик үк өйрәнеп бетмәгән, чөнки сиңа инде 6-да торырга кирәк идән. Кемгә ничек инде? Миңа мәсәлән 7-дә чыгарга туры килде. Шуңа күрә менә шушы иртәнге батырлык өчен сезгә 100 сумны üstep gelirler. Кайтып җиттем. Безнең тапшыру прямой эфирда булган икән. Менә мин монда карап утырам. Тапшыруны студиядан һәм телевизордан карау икесе ике нәрсә. Менә чөнки син менә монда студияда карап утырасың бер генә ноктага. То есть менә бу мин бер абзыйның артында басып утырдым. Син күрәсең шул бер точкадан гына бүтән әйберне күрсәткән вакыйгаларны. Монда телевизордан сиңа бүтән ракурслардан күрсәтәләр. Менә бу бер төрле ракурс. Менә бу икенче төрле ракурс. Менә тагын минем башым килеп чыкты. Менә өченче ракурс. Ягъни телевизордан караганда ул күпкә кызыграк. Студияда утырганда караганда. Һәм безгә студияда утырганда әйттеләр, аркагызны түз тотып, кулларыгызны кушырыбрак утырырга. То есть минем аркам дөресен әйткәндә бик каты оеды. Чөнки, күнекмәгән алай арка тотып утырырга. Üçüncüдән менә мин өйдә мәсәлән үземә кофе әзерлим. Ятып та карый алам. Монда бер генә төрле позициядән карыйсың. Тагын бер вакыйга турында сөйлим әле. Студияга кергәч безгә кат-кат әйттеләр, телефоннарыгызны сүндерегез, яисә тавышын кысып куегыз. Ярый мин кысып куйдым, ләкин сүндермәдем. Бер заман мин ул вакытта әле прямой эфир икәнлеген белмидем. Белгән булсам белмим, бәлки бөтенләй кутым ычкан булыр иде. Минем телефоным кычкыра башлады. Мин дә аптырап та киттем. Минем телефон тавышына охшаганда шикелле, охшамаганда шикелле һәм аңлап алдым, минем көн сайын 9-га 30-га будильник куя торган гадәтем бар. Һәм шушы вакытта бу шалтырый башлады. Минем янымдагы кыз пышылдый, тизрәк сүндер ди. Мин кесәдән чыгардым телефонны, тавышын кысып куйдым. Һәм аннан соң минем янымда утырган кыз, ул көндә йөрүп тора икән монда, шулай акча эшли күрәсең. Ул әйтә, синең яныңа килмәделәрме, кисәтү ясамадылармы ди. Мин әйтәм, юк. Баксаң, залда утырган бүтән тамашачыларга ниндидер аерым бер кешеләр күз колак булып торалар икән. Янәсе син йокым сорап ятмыйсыңмы? Әгәр дә йокым сораганыңны күрсәләр, килеп кисәтү ясыйлар икән. Һәм телефон белән дә шулай. Күрәсең, миңа килеп әйтүче булмагач, һәм мин шулай матур гына котылып калдым.